Хәерле көн, Татарстан. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 6 июль чаршамбы иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Тарих битләренә күз салсак, 1962 елның 1 июлендә Казан дәүләт университетының тарих филология факультетында зур вакыйга була. Биредә журналистика кафедрасы һәм бүлеге оештырыла. Идел буе төбәгендә журналистика белгечлеге алу мөмкинлеге тудырылган бердән-бер уку йортына әверелә ул. 60 еллык тарихы булган журналистика факультетында югары белем алган журналистларны бүгенге көндә Татарстанда гына түгел, федераль радио телевидениедә, газета журналларында күрергә була. Киләчәктә сүзне эш коралы итеп сайларга теләүчеләр, бүгенге тапшыруыбыз аеруча сезнең өчен файдалы булыр дип ышанабыз. Студиябыз кунагы филология фәннәре докторы, Казан федераль университетының журналистика һәм медиа коммуникация югары мәктәбенең милли һәм глобаль медиа чаралары кафедрасы мөдире Васил Гарифуллин. Васил Захидович, исәнмесез, хәерле көн. Исәнмесез, Айзилә. Хәзерге вакытта уку йортында кызу урак өсте кабул итү кампаниясы бара. Сләп китегече социаль фәлсәфи фәннәр һәм гаммави коммуникациялар институты нинди белгечләргә абитуриентларыбызны кабул итә? Безнең институт шактый зур, ул инде аның составында берничә бүлек. Шул исәптән электән инде традицион зур бүлекләр саналган философия, фәлсәфә бүлеге бар, политологлар әзерлибез, конфликтология бүлеге бар, дин белгечлеге, религия дип атала инде бүлеге. Шул ук социологлар әйткәнемчә инде һәм менә шушы институтның ичендә аерым бер югары мәктәп булып, зур бер бүлек, ул безнең журналистика һәм медиа коммуникация югары мәктәбе. Шушы элекке журфак инде ул, сез әйткән менә 60 еллык чынлапта тарихы булган, традициялары булган элекке журфак. Аның ичендә без 4 юнәлеш буенча белгечләр әзерлибез һәм менә быел да кабул итәбез инде. Ул традицион менә 60 еллык тарихы булган журналистика юнәлеше, шулай ук безнең яңа ачылган, ләкин инде хәзер чыгарылышлары булган юнәлешебез бар. Ул телевидение юнәлеше, ул аерым юнәлеш, алар мөстәкыйль юнәлеш булып бара. Шулай ук җәмәгатьчелек белән элемтәләр юнәлеше бар. PR дип әйтәбез инде, PR белгечләр әзерли торган. Һәм шулай ук яңа бер юнәлеш, медиа коммуникация, шу коммуникация өлкәсендә эшли торган, интернет өлкәсендә эшли торган белгечләр әзерләүче менә шу 4нче юнәлешебез. Һәм менә шу юнәлешләрнең барысында да бюджет урыннары бар, каралган. Һәм инде безнең журналистика бүлегендә дә бюджет урыннары. Әле басым ясап шунысын да әйтим, без журналистлар өчен бюджет урыннарын татар балаларына бирәбез. Татар профиле инде ул яңа милли медиа чаралары, новый национальный медиа дигән профилебез бар. Ул яңа профиль, ул менә татарча укыту, татарча практикалар узатырган, татар журналистлары әзерли торган профиль һәм шунда инде безнең 7 бюджет урыны бар. Күп түгел инде, ләкин шулай да мөмкинлек бар балаларга укырга кирү өчен. Конкурс зур дигән аңлата бу. Конкурс бар, конкурс зур һәм безнең әйткәнемчә әле башка профильләр дә бар. Рус телле белгечләр әзерли торган бик күп чит ил балалары килә. Безнең менә беренче курсны быел бетерделәр, бер группа, бер төркем. Нигездә Кытай балаларыннан тора торган 25 килек төркемебез бар. Әйтәсем килә, бу журналистика белгечлеге бүген бик популяр һәм абитуриентлар күпләп килә. Әлбәттә, инде кабул итү бердәм дәүләт имтиханнары буенча бара. Бар җирдә кебек бездә дә бердәм дәүләт имтиханнары, бездә инде журналистика юнәлеше булгач, гуманитар фәннәрдән, рус әдәбияты, рус теленнән алар бердәм дәүләт имтихан нәтиҗәләре белән киләләр абитуриентлар, ләкин шул вакытта безнең үзебезнең ичке имтихан бар. Ичке имтихан ул инде иҗади имтихан. Балалар монда килеп, университетка килеп, иҗади формадагы эш эшлиләр, язма эш, сочинение кебек инде, ләкин ул иҗади юнәлешле һәм инде тест узалар, әңгәмә аша узалар. Бу безнең өчен бик кирәк. Ни өчен дигәндә, без инде теге бердәм дәүләт имтиханына гына нигезләнеп, булачак иҗади кешене күрә алмыйбыз, потенциалны кешенең, без аның портфолиосында күрергә тиеш, без аның сөйләшү мөмкинлекләрендә, теге тел культурасында чамаларга, грамоталыгын, татарча, инде татар телен, әдәбиятын, тарихын, мәдәниятне барысында ничек үзләштергән бала, без шуны
күрәбез шушы иҗади имтихан аша уздырып. Шуңа күрә бу теге бигрәк тә татар абитуриентлары арасыннан теге татарча яхшы белә торган, булачак инде киләчәктә әйбәт журналистлар булыр өчен сойлап алырга мөмкинлек бирә торган чара безнең өчен. Менә без әйтеп киттек, 2018 елда татар журналистикасы медиа һәм глобаль медиа чаралар кафедрасына кушылгач берникадәр бу шау-шу уятты. Хәзер инде күрәбез, бу вазгыять уңай якка үзгәрде. Һәм инде чынлап торып менә әлеге кафедрада укыган студентларга уларга күбрәк мөмкинлекләр бирелә. Чөнки алар инде татарчасында, русчасында бер дигән иттереп яза алалар, сөйләшә алалар һәм инде бу аларга күбрәк мөмкинлекләр бирә. Мен bu очракта сезне biraz гына төзәтер идем. Безнең кересенчә татар журналистик кафедрасына башка кафедралар кушылды. Аның менә мөдире татар журналистик кафедрасының мин идем. Һәм аның нигезе теге калды шушы татар журналистик кафедрасының безгә башка кафедраларның инде юнәлешләрен куштылар. Һәм шуңа күрә милли медиа чаралары дигән без исемдә саклап калдык. Milli hem global, indi o global iske almışı şulay yok mümkün değil. Bugün internet zamanında, şirketler zamanında hem medya şaralarının globalleşuğu şartlarında elbette biz indi dünya proseslarından şiddet kalamıyoruz. Şuna göre biz kafedranın ismini şulay deyip özgerttik bizimizin kafedranın. Lakin şunlap da siz etkençe başka kafedralardan da bizge hizmetkarlar gelip koşulduk. Hem biz jurnalistika boyunca barlık profillerini hazır şu kafedra yetekçilik eteyim. Biz alıp barabız. Ул электә шулай иде. Менә журфак оешкан вакытта, журналистика бүлеге оешкан вакытта бер кафедра оешты, сез әйткән. 62 елда журналистик кафедрасы, анда татар балаларын да укыттылар. Hem de Rus dilli bir köp bizden Elikli Sovetler Soyuzu için kadrlar әзерленді. Ол енді шул әйленіп қайту деген кебек шушы bir кафедра тирәсенә тупланды барлык журналистика белән бәйле белгечлекләр. Бу үзенә күрә университетта бара торган эреләндерү процессы да, аннары бер кадәр оптимизация да әлбәттә ул бездә генә түгел, бөтен федераль университет зур университет булгач, андай форматларны үзгәртү процесслары бар җирдә дә узды анда әйберләр. Безнең өчен әйтер идем, чынлап та ул файдалы, чөнки без барлык профильләрендә үзебезнең кул астында тоткач, студентлар бер профильдән икенче профильгә күчә алалар. Магистратурабыз безнең 10 исемдә магистратура программабыз бар. Русчаларда, татарчаларда, шулай ук безнең магистрантлар өчен дә шундый шактый мөмкинлекләр зурайды, артты. Магистратураның төрле профильләрен сайлау мөмкинлеге бөтенесе бер кулда булгач, шушы юнәлешне безгә контрольдә итү һәм аны үстерү, камилләштерү бик уңайлы. Аннан соң шунысын әйтергә кирәк, нәкъ журналистикага магистратура белгечлеген алырга дип, төрледән төрле юрист булсын ул, филолог булсын ул, алар барысы да киләләр һәм инде әлбәттә бу бик уңай күренеш миңа калса. Аннан соң аспирантурага да менә сездән шундый бер тенденцияны күзәтәм мин, сездә яшьләр укытады. Ягъни сез аспирантура тәмамлаган яшьләргә аларга мөмкинлек бирәсез. Әйе, чынлап та безнең аспирантура инде ул шулай ук бай тарихка ия, күп кенә инде безнең теге практик журналистлар арасыннан да кандидатлык диссертация яклаган кешеләр булды. Үзебезнең тәмамлаган белгечләребез шулай ук магистратура узганнан соң аспирантураны тәмамлап төрле бигрәк тә безнең өчен мөһим инде татар журналистикасын өйрәнү, аның теориясын, тарихын өйрәнү, бу юнәлештә бик актив эш алып баралар безнең яшь белгечләребез, һәм инде аларны без мөмкин булган кадәр эшкә дә калдырырга тырышабыз. Әле безнең өчен кадерле кайберәүләре практик журналистикадан аерылмыйча бездә укыталар. Чөнки журналистны укыту, өйрәтү өчен теория белән кораллануына җитми, син үзең яхшы журналист, яхшы практик булырга да тиеш. Ул безнең электән килә торган тәҗрибә инде. Һәм магистратураны тәмамлаган яшьләр арасында чынлап та төп бакалавриат белгечлеген башка юнәлештә алып, аннары журналистикага килгән кешеләр бар. Безнең өчен шулай бик мөһим. Айҗәлә сез үзегездә менә шул безнең журналистик магистратурасын тәмамлаган кеше шулай бит. Бер дә үкенмим сайлаганыма. Менә андый кешеләр безнең юристлар арасыннан да, хәтта физиклар, математиклар арасыннан да
магистратурада журналист белеме алып, практик журналистикага китеп барган кишилер бар. Бик шундый җайлы система инде ул. Һәр хәлдә мин аны нәтиҗәле дип саныйм һәм ул дәвам итәбез быел бакалавриатка да, магистратурага да. Безнең татар магистратурасы бар, татарча укыйлар балалар, татарча белем алалар. Иҗтимагый сәяси журналистика дип атала ул. Һәм анда безнең шулай ук бюджет урыннары бар. Үзебезнең бакалаврлар яисә башка бакалавриатны тәмамлаган кешеләр анда кереп бюджет форматында укый алалар. Рәхим итсеннәр. Әйе. Чынлап та мөмкинлекләр бик күп. Бары тик укырга. Әлбәттә, инде моның өчен инде институт бик күп төрле мөмкинлекләр бирә. Мәгълүмат заманында яшибез. Шунысын әйтергә кирәк. Инде дөрес мәгълүмат та бар, фейк дигәннәре дә шактый артып китте. Һәм әлбәттә, инде журналистларга да бу чиракта таләпләр арта. Һәм менә сез үзегез ничек әйтер идегез? Чын журналист ул нинди булырга тиеш? Бу катлаулы сорау, чынлап та чын журналист дигән сүз астында бер генә төрле универсаль журналистны күз алдында тотып булмый. Журналистиканың төрле өлкәләре бар. Бар, мәсәлән, шушы телевизион журналистика, кемдер анда аналитик тапшырулар алып бара, кемдер информацион хәбәри өлкәдә эшли, кемдер дизайн өлкәсендә име. Журналистиканың тармаклары бик күп. Һәм аның һәр кайсында үз таләпләре бар. Кайбер өлкәләрдә журналистиканың син бик җитез булырга тиеш, син янып торырга тиеш, әйме бик оператив, текстында оста эшләргә, тиз генә эшләргә. Ләкин бәлки тирән казынырга өлгерә алмассың аналитика. Бар шундый өлкәләре, анда син оперативлык мәҗбүри түгел, әсендә тирән акыл белән эш итәргә, уйларга, анализларга һәм дер проблеманың чишүнең юлларын эзләп табырга. Өлкәләре бик күп. Шуңа күрә бу өлкәләр белән бәйле рәвештә без инде студентларга да әйтәбез, сез үзегезнең менә шушы юнәлешне, шушы уку барышында, практикалар барышында табырга тиеш. Сезгә кайсы җайлы? Сезнең психологиягыз белән бәйле, сезнең инде мөмкинлекләрегез белән бәйле рәвештә сез кайда үзегезне яхшырак күрсәтә аласыз. Шуңа күрә студентлар төрле җирләрдә практика узып карыйлар, төрлечә үзләре сынап карыйлар һәм үз юлларын табырга тырышалар. Шуңа күрә әлбәттә универсаль таләпләр бар инде ул. Ул да булса әлбәттә ул белемле булу. Журналист белемле булырга тиеш, бик күп мәгълүматлы булырга тиеш, эрудицияле булырга тиеш. Безнең татар журналисты булгач инде ул телне, аннары әдәбиятны, безнең гомумән милләтне, милли культурабызны, гореф-гадәтләребезне, традицияларын барысын да яхшы белергә тиеш. Шуның өстенә бүгенге көндә инде журналист ул яңа технологиялар мөмкинлекләрен әйбәт белергә тиеш. Чөнки бүген мәсәлән хәтта басма газетада эшләүчеләр дә инде көн-төн менә шушы челтәрдә үзләренең продукцияларын тарату белән шөгыльләнәләр. Төрле мәйданчыкларга куялар, төрле платформаларга, төрле социаль челтәрләргә аудиторияны югалтмас өчен көрәшәләр. Моның өчен син инде кәгазьгә язып торучы журналист булуың гына җитми, бик шундый бүгенге технологик мөмкинлекләрне яхшы үзләштергән булуың кирәк. Шушы өлкәләр белән бәйле рәвештә без инде төрле фәннәрдә укытабыз. Әлбәттә, законнарын да яхшы белергә тиеш, бигрәк тә үзенең өлкәсе белән бәйле законнарны белергә тиеш, хукук нормаларын, әхлакый кануннары бар журналистиканың, ансында журналист белергә тиеш әлбәттә. Аның психологик үзенчәлекләре ансында үзләштерергә тиеш. Шулай ук җәмгыять белән бәйле бик тирән белемнәргә ия булырга тиеш, җәмгыятьнең үсеше, үзгәрешләре белән бәйле. Һәр хәлдә универсаль журналист ул куела торган таләпләр бүген бик югары. Бик хисап. Һәм әлбәттә инде үзләрендә шушы сыйфатларны тыйымлаган һәрбер абитуриентны без үзебезнең инде сафларда көтеп калабыз. Мин нәрсә әйтәсем килә табын. Аннан соң сез практика турында да әйтеп киттегез, төрле өлкәләрдә безнең шул радио, телевидениедә ике куллап алалар сезнең студентларыгызны практика үтәргә. Анысына да басым ясарга кирәк. Безнең Аллага шөкер, элекке төрле елларда тәмамлап чыккан үзебезнең студентларыбыз төрле редакцияларны җитәклиләр, үзебезнең хәтта үзебезнең тармакны
әйме республикабызда җитәклеләр, журналистлар берлегендә кая карасаң да инде шуңа күрә безгә җиңел шушы практика базалары белән эш итәргә студентларны бик теләп кабул итәләр. Һәм менә 60 еллык тарихы булган шушы факультетны инде югары мәктәпнең терәге ул үзебезнең төрле елларда тәмамлап чыккан безнең шәкертләребез. Менә шушы безнең Татарстан дәүләт телевизия компаниясына гына килсәк тә, аның җитәкчесе дә әйме Фирдус Алихович Гыймалтдинов. Аннары аның инде төрле өлкәләрне алып бара торган урынбасарлары да, әйтик мәсәлән радио өлкәсен алып бара торган Товфик Камалетдинович, ул 65 елда тәмамлаган безнең журналистика бүлеген. Күрәсезме, ничә еллар элек. Иң беренче чыгарылыш студентларыннан ул безнең Товфик абый. Бүгенге көндә дә бик уңышлы нәтиҗәле эшләп килә. Радио белән җитәкчелек итә, Татарстан радиосын җитәкли. Безнең горурлыгыбыз шулай ук. Инде менә телевидение, милли тапшырулар редакциясен алсак, Миңназым Мөратович шулай ук. Мин аның белән бер төркемдә укыдым, горурланам. Без бергә белем алдык шушы үзебезнең факультетта, үзебезнең журналистика бүлегендә. Һәм кемне генә алып карасаң да, менә мин әле бүген студиягә килгәндә дә әллә никадәр үзебезнең төрле елларда тәмамлаган шәкертләребезне күрештем алар белән очраштым һәм аларның кайберләре бүген дә безнең факультетка килеп дәресләрдә алып баралар. Соны китсәң бик күп инде. Аннар студентлар үзләре монда хәзер укый торган студентларыбыз җәйге практиканы узалар. Менә әле радиодан тавышын бик иштәм практика уза башлады. Рүзәл Шәрипов ике телдә дә бик матур итеп тапшыруларны алып бара. Быел тәмамлаган безнең студентлар арасыннан бик күп эфирларга чыкты. Шушы студиядән безнең Идел Кыямов тәмамлады бакалавриатны быел. Ангелина Малова, ул инде радиожурналисты, русча алып бара күбрәк, ләкин татарчада бик әйбәт сөйләшә белә, ул мөмкинлекләре бик зур. Бәлки шушы юнәлештә үсәр дип саныйм мин. Регина Сафиуллина, шулай ук да телевизион сюжетлар эшли, телевизион тапшырулар эшли торган. Россия 24 каналының алып баручысы. Россия 24 канал алып бара торган быел менә тәмамлады. Соны китсәң бик күп инде, менә әле шушы коллективны гына алсаң да, безнең төрле елларда тәмамлаган шәкертләребез, безнең иң зур терәгебез дә, горурлыгыбыз да нәкъ менә шушы шәкертләребез инде. Һәм горурланып әйтеп була, журналистиканың нигезе нык һәм һәрвакыт шулай булсын. Алла бирсә, шулай булырга тиеш, чөнки бүген без информацион шундай бик катлаулы вазгыятьтә яшибез. Информацион сугышлар да бара. Информацион яктан кеше бик каты тыгыз дөньяда яши. Һәм хәтта сойлап алырга, дөрес информацияны, дөрес мәгълүматны табырга да бүгенге көндә бик кыен. Менә шуңа күрә без бик мохтаҗ бүгенге көндә милли журналистикада да белемле, гыйлемле, намуслы, объектив сөйли торган, яза торган, күрсәтә торган шундый әйбәт белгечләргә без мохтаҗбыз. Бик зур рәхмәт, Васил Сахитович, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә, инде без барлык абитуриентларны журналистика бүлегендә көтеп калабыз. Рәхмәт. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.